Хайырлы көн. Мен эш буенча килгән идем. Сәмусыз, әйе, сезгә менә монда. Рәхмәт. Миңа нәрсә әйткәннәрен колагың ишетәме? Көнләшү дигән яман шир җаннарыңны үтәме? Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Шынасылын аңламыйша, юк диләре бултырма. Шушындый матур дөньяны шикләр белән тутырма. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Дөрес булмаган ялганнар барысы